Камиллеккә чикләр юк икән, Зәй балалар иҗат йортында оештырылган Яңа ел чыршылары дип исемләнгән үзенчәлекле чираттагы күргәзмә моңа дәлил булды. Аны Яшьләр эшләре идарәсе каршында эшләүче Милли мәдәни үзәк оештырды. Чыршылар күргәзмәсендә 185 тән артык экспонат урын алды. Фантазировали как только могли. Бәйгедә катнашучылар ничек булдыра алганнар, шулай фантазияләрен эшкә җиккән. Моңа кадәр эшләү дәвремендә мондый гаҗәеп күргәзмәне күргән юк иде. Берсе дә бер-берсен кабатламый ди Роза Катаулина. Күргәзмәдә нинди генә кул эшләре юк, һәм алар нинди генә материаллардан, нинди генә темага эшләнмәгән. Кемдер бәйләгән, үргән, кемдер теккән, өйгән ясаган. Агач, кәгазь, тукыма материаллардан тыш күркә, агач төбе, кашык, ботак һәм башкалар эшкә җигелгән. Эшләр карап туйгысыз үзенчәлекле, бер-берсен кабатламый оригиналь. Күргәзмәдә гаиләләр белән катнашучылар да булды. Бір үш күн, наверное, ойладым мен точно. Анары сначала бір ярыс деп ясыйм. Анары икенчесе китте, үшенче китте. Менә 3 ярыс булган. Ничә көн ясадыгыз? 4 көн ясадым. Чыршылар күргәзмәсе һәркемне хисәндерде. Бәйрәм рухы өстәде. Чыршылар балачак илне алып кайта шул. Рәзимә Кашапова, Илюрия Казамарова, Зәй хәбәрләре.